Барыгызга да сәлам! Әленең киләсе чыгарылышын сезгә тәкъдим итәбез. Бүген без Ринат абый Таҗетдинов белән әңгәмә корабыз. Ә, Ринат абый? Әйе, сезнең сораудан башланамы? Бездән башланыр инде ул. Әйе, әйдәгез. Сорау түгел бу. Сездә генә бит, ә? Сездә генә бит ул бүләк. Без театрның башка беркемдә дә юк андый бүләк, зур бүләк, театральный. Әйе, әйе. Ничек сез теге аны алганнан соң әйттегезме менә? Минеке, алдым. Булды бу дип. Минем бер дә аңа исем китмәде, дөресен генә әйткәндә. Алтын битлеккәме? Алтын битлеккә бер дә исем китмәде, чөнки ул бит инде минем теге ниндидер рольләр өчен генә түгел, ул картлык өчен дә бирелгән ни бит инде. Хезмәт итү, сәнгатькә ничәмә-ничә еллар хезмәт итү өчен бирелгән бүләк ул. Аннан соң мин бит яшьрәк вакытта 20 еллап Мин Мәскәүнең шул СТДсында, театр әһелләре берлегендә эшләдем, бик шактый күп. Мәскәүгә барып йөрдем. Хәзер менә Фәрит ул урында. Әйе. Элек мин идем анда, мин йөрдем бер 20 еллап шунда. Әйе бит, шуңа күрә ул битлеккә ничек дип әйтергә? Конечно, сөендем инде, сөенмичә булмый ул. Әйе бит, ул бит сирәк кешегә бирелә. Менә хәзер бездә Качалов театрының Александр Яковлевич алган икән хәзер ул баш режиссерлары. Менә ул истәлек инде бер бүләк. Мин аны монда театрга калдырдым. Мин аны үзем белән. Театрдан өйгә алып китәсе килмиме? Юк, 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 юк. Өйдә аны миңа кем күрә, кем карый аны? Монда менә аны килгән кешеләр күрәләр, карыйлар. Синең турыда әзрәк Үзең турында ниндидер дәрәҗә кызыксынучылар була инде, и бит, ага, бу бүләге дә бар икән моның дип. Бүләкләр күп ул, но монда бит хикмәт бүләктә генә түгел, хикмәт үзеңне театрда үзеңнең урының ничек. Менә син чынлап та аны теге аклый аласыңмы? Ул менә нинди рольләр уйныйсың. Бөтен кеше дә изоп булмый, бөтен кеше дә. Аннан соң мин кайтуга иң беренче ролем минем әйтәм бит, Аяз абый Гыйләҗевның әсәрендә булды Көзге ачы җилләрдә. Ул әйбер, ул менә кайткан беренче роль минем мәхәббәт роле инде ул. Гармошкаларда уйнап, җырлап. Әйтәм бит, ул бик истә калды һәм Шушы спектакль ул менә театрда бик яшь артистлар юк иде, аз иде. Әйе. Иң яшьләре Шәүкәт абый иде, Асфандияров белән Шәүкәт абыйлар иде инде. Алар Шәүкәт абый миннән 10 яшькә олы иде ул. Әле яшь кешеләрне уйный иде ул вакытта ул бик. Ну, иң шәп артистларның берсе иде бит Шәүкәт абыйны беләсез, күргәнегез дә булгандыр. Әйе, менә аның белән уйнау ничек иде? О! Без бит аның менә Әлдермештән Әлмәндәрне карадык. Ул шулкадәр естественный һәм актер. Әйе. Аның тавышы дисеңме, аның үзен тотуымы сәхнәдә, иркен. Ул, ул аның белән уйнау рәхәт. Мин аның белән шактый күп уйнадым, әйе бит. Шактый күп әйберләрдә уйнадык. Хәзер күбесе инде аның мин оныттым да хәтта. Ләкин Шәүкәт абый ул, миңа калса, менә Хәлил әкә Әбҗәлиловтан соң безнең театрыбызның иң зур артистларыннан берсе дип саныйм мин. Мин саныйм. Шуңа күрә бит ул аның белән уйнап үзе бер ни иде инде. Күңелле иде, рәхәт иде, өйрәнәсең нәрсәгәдер. Паузалар тотарга өйрәнәсең. Ул шундый шундый гаҗәеп обаятельный, әйтәм бит. Обаятельный ул теге сөйкемле кеше дип әйтик, әгәр дә әйтсәк инде актер. Сөйкемле актер. Халык аны яратмыйча мөмкин түгел аны. Юк, без дә менә видеосын карыйбыз. Исем китә миңа. Мин аны русский, рус, ну, русский киносында уйнаганын да күрдем. Әйе. Әйбәт уйный ул. Әйбәт, ну ничек инде, әйбәт. Сер бар инде менә шул абзыйда. Әйбәт кенәме? Ул менә бит хәзер бүгенгесе көндә менә мин Әлдермәшне бүтән кеше итеп күз алдыма китерә алмыйм. Аның шикелле уйнаучы артист миңа калса бездә юк. Башка театрларда да юк. Ул шул кадәр естественно һәм шул кадәр ул аны дөрес уйнады, дөрес тапты и бит. Чынлап та аның менә 90 яшьлек икәненә ышанадыр. Аннан бит Шәүкәт абый ул, әлбәттә, ничек дип, киң, зур артист ул, зур. Менә ничек дип аңлатырга аны белмим мин. Ул укыйдымы соң? Болай гына түгел, ә? Укый, укый идеме? Күп укый идеме? Әсәрләр? Юк, ул әсәрләр куймады үзе. Әйе. Ул менә, әйтәм, укытмады дадыр. Менә минем шикелле ул. Мин тоже укытырга алынмадым бит. Курыктым укытырга алынырга. Мин, чөнки укыта, балаларны укытасың икән инде, менә безнең, минем педагогым шикелле, менә Михаил Николаевич Гладков дигән безнең бер Мәскәүдә Малый театр каршында режиссер иде инде ул. Шуның шикелле булырга кирәк. Ул кайтмый, төннәр, көннәр буена ул безнең белән иде. Без аны батя дип йөри идек шуңа. Ул менә бөтен репетицияләр, репетиция, бөтен көн саен ул нәрсәдер уйлап табасың әйе. Менә ул безнең дипломный спектакль иде Баня. Әйе бит. Шунда бик кызык бер сцена булган иде. Мин анда Победоносик мәле анда, әйе, главный не, кире образ инде, иң кире образ. Менә шунда теге бик кызык нәрсә бар иде. Утырабыз сөйләшеп шулай. Артта Сталин портреты, огромный портрет бит. Ниндидер сүз чыкты да, шул Батулла уйный торган актер әйтә инде генә. Менә ул әшәке кеше бит ул нәрсәдер дип әйтә инде Сталин турында. Әйе. Шуннан мин сикереп тордым да тиз генә Сталинның колакларын капладым. Михаил Николаевичның егыла-егыла көлгәнен күрсәгез шунда. Бу импровизация. Импровизация булды. Ул шундый нәрсәне бик яратадыр. Ишетә күрмәсен. Каплаган идем. Ә сез аны шунда ук уйлап таптыгызмы? Шунда ук менә каяндыр башыма килде минем Михаил Николаевич. Ой, ой, әйбәт, ой, калдыр менә, калдыр менә, калдыр, калдыр. Шуңа күрә ул безнең ул спектакль дә бик шәп булган иде. Бик шәп спектакль иде аны менә. Качалов театры артистлары беренче кайткач карап шаккатканнар иде. Болар бит готовый артистлар инде дип, боларга нәрсә куярга да юк болар дип. Менә ул все-таки менә урыс сүзләре кысыла барыбер уйламаганда. Менә шуннан башланды ул менә безнең ниләр, менә әйбәт пьесаларда уйнау. Һәм бик Мөһим бит менә, башланып китү, үзеңнең сәнгатеңнең кая башланып китә. Менә ул Сүнгән йозларда уйнап башлады, әй бит. Бу сеңелем. Әй бит. Зур. Сезнең спектакльләрегез дә бик кызыклы гына спектакльләр иде бит. Менә шуңа күрә ул менә шуннан башланырга тиеш инде ул. Менә классика куйсыннар иде күбрәк. Классика. Менә ул хәзер бит менә пьесалар бик күп бит, аларның күбесе онытылып беткән. Әйтик, ул Сүнгән йолдызлар ярый, әйе бит ул инде бара һәрвакыт әйе бит. Ә бит әле ул Нәкый абыйның, Исәнбәтнең, Тинчуринның башка куелмаган, элек куелып барган әйберләре бик күп әле. Шуларны менә яңадан куйсалар, Яшь режиссерлар әйтик, әйбит, башка төрле ачсалар аны, үзенә элеккеге нигә ошамаса әйбит. Менә ул Сүнгән йолдызлар, мин аны бит 30 30 ел почти уйнадым мин. Бик озак уйнадым мин Сүнгән йолдызларда дивананы. Ләкин Ай, дивананы түгел, дива, не, не, не. Мәгъдүмме? Ай, Мәгъдүмне. Бик күп еллар уйнадым мин аны. Сез ул спектакльне күрмәгәнсездер. Юк, юк, Мөмкин күрмәдек, түгел. күрмәдек. Без аны инде таша. Әле мин аны олыгайгач та бер-ике мәртәбә уйнарга туры килде. Ну, ул заманында, ничек дип әйтик инде менә, шул кадәр теге әйбәт мелодрама иде ул. Мин анда бер башка төрле уйнадым, сезнең спектакльдәге шикелле түгел бөтенләй. Мин анда мәхәббәт трагедиясе уйнадым. Мәгъдүм ул чынлап торып ул гашыйк була, чынлап торып. Үзе гарип булуына карамастан, мулла малай булуына карамастан, ул менә шушы мәхәббәт өчен көрәшә. Мин шуны уйнадым күбрәк. Әйбәт. Хәзер ул бөтенләй башка төрле Фәриданы күргән, ачкан. Мәскәүдән кире Казанга кайтырга авыр булдымы соң? Мәскәүдә каласы килмәдеме, Ринат абый? Авыр булды. Беләсезме, мин башта теге мин Казанны да беренче мәртәбә күрдем. Укырга киткәндә генә. Мин авылда гына үскән, мин бер кая чыкканым юк иде. Казанга не Казанга килгән шаккаткан идем әле ул вакытта. Пычрак Казан иде безнең. 56 елларны. Шуннан соң, анда киткәннән соң инде укып бетергәч, Мәскәүгә шулкадәр ияләшкәнбез. Хәзер Казанга кайтырга вакыт җитте, менә ничек нитәбез икән, анда торабыз икән, Мәскәүгә күнектек, метродан метрога чабабыз. Һәр көн спектакльләр карыйбыз. Гаҗәеп тормыш. Безнең тормышларыбыз ага бит. Шуннан соң шулай булды ул, теге безгә менә бетердек. Безнең бөтенебезне бер. Курс буларак алдылар театрга. Шуннан кайтып йөрибез, Казанга кайтып төштек, Казан пычрак. Ни, ничек яшәрбез икән инде без монда? Каласы килми, кире китәсе киләме? Кире китәсе. Юк, минем инде анда таныштым мин шул белән, булачак хатыным белән анда. Мәскәүдә. Мәскәүдә, ие. Аннары шул әйтәм инде, ярар. Син кайтасыңмы, юкмы, әйтәм, мин бик авыр Казанда, мәйтәм, квартиралар юк безнең әлегә, мәйтәм, без әле нидер шундый тулай торакларда да торырга мөмкин, подвалларда да яшәрбез, наверное, шулайрак булыр дип кайттык та инде, чынлап та шулай булды ул. Квартиралар юк иде бөтенләй. Безне төрле җиргә, төрле җиргә шулай урнаштырып бетерделәр инде. Без күбә бит, 20 кеше. Егермәп кайттык. Анда бер өч кеше генә безнең хәзер киттеләр сразу. Бик тиз. Ул мәҗбүри идеме соң кайтырга? Без инде... кайттык, все, мәҗбүри инде ул. Мәҗбүри кайтырга. Ләкин бөтенебезне алдылар бит. Барыбызны да алдылар театрга. Театрда гомумән яшьләр юк иде ул вакытта, бик аз иде. Әйтәм бит, иң менә миннән 10 яшькә олы Шәүкәт абый иде, иң яше. Әсфәндияров иде. Һәм Асия Галиева бар иде, более менә шул Без кайтканда инде шактый әле яшьләрне уйный торган артистлар инде алар. Менә шулай итеп, менә кайтып төштек. Мин кайттым да, әйтәм, ни эшләргә инде бу? Күңел төште минем булачак хатынга бик шундый. Нишлибез инде, әйтәм. Көн, көн саен шалтыратам, әйтәм. Ул Мәскәүдә? Ул Мәскәүдә инде. Алар самый центрда торалар иде, иң Мәскәүнең үзәгендә. Ул вакытта Киров урамы дип аталадыр аларның. Хәзер ул үзгәрде, бөтен элеккеге исеменә кайтардылар аны. Шунда зур квартира, өч бүлмәле. Әтисе белән таныштырды мине. Әти белән таныша иде, әти. Таныштык. Мин курка-курка гына кердем инде дигәне. Сөйләшәбез. Ну, ничек буласың инде кайткач анда, ни. Әйтәм, анда бер нәрсә булмый әле, әлегә белмибез бер нәрсә дә. Зарплаталар мәсьәләсен әйтәм, гомумән бик бәләкәй булачак. Артистларның анда зур теге акчага эшли торган ниләр түгел. Әлбәттә, үзеңнән тора тырышырга кирәк. Анда монда чабарга инде. Шуннан кайтып, әгәр дә каласың килсә, кал, энем, диде миңа ул, әтисе инде аның. Ни ди, менә квартирага кертәм исә дип, ул вакытта прописка иде. Пропискаң булмаса бер кая эшкә алмыйлар. Әйтәм, ярый, шунда нитәбез инде. Карарбыз. Карарбыз. Ди, только мин әйтәм, кайтырмын, килермен микән, юк микән, чөнки мин театрны бик яратам. Мин әйтәм, Театрсыз яши алмам, күрәсең инде. Чөнки минем бөтен хәзер, минем укыган нием, минем бөтен тормышым хәзер шуңа бәйләнгән. Әгәр Рәйсә кайтса инде кайта, кайтмаса, үзенә карар инде, белмим, әйтәм. Ну, кайтты. Кайтты? Кайтты, ияреп кайтты. Тордык әле без аның белән бер кечкенә генә бүлмә, анда бер профессор квартирасы иде ул. Анда безнекеләрне бөтенесен бүлеп бирделәр. Бер җирдә Равил ятадыр, 6 квадратный метрда аягы чыгып торадыр урамга. Шуны нигә коридорга чыгып торадыр. Без Әзгәр белән икәү идек, Рәйсә кайтты, без өчәүгә әйләндек. Шуннан соң анда та Миргалим, алар аерым-аерым Туфаннар икәү иделәр инде. Менә шунда тордык әзрәк. Күп тормадык без анда. Бер, бер елмы, ярты елмы. Һәммәбезне бүлеп-бүлеп тагын бирделәр. Шунда миңа бер полуподвал эләкте. Аңа ремонт кына ясаган идем. Әйе. Бер вакытны миңа, э, инде без уйный башлаган, безне уже беләләр Казанда шактый инде минем. Көзгә җилләргә әйтәм, 40 аншлаг бирде сразу. Тоташта менә 40 мәртәбә уйнадык. 40 аншлаг. Театрга менә шуның кадәр салынганнар иде яшьләрне. Менә шулай итеп, э, шул миңа берәү керә теге урын нидән. Ренат абый анда синең фатирыңны ишеген, тәрәзәңне ачып керделәр. Ничек керделәр? Мин идәнне буяп кына чыккан идем, әйтәм шунда. Керделәр менә шул, чыгып үзегез карагыз анда, анда чыкмый, берәү балта тоткан йөри, килеп кердек. Әйтәм, син нишлисең анда? Идәнне таптыйсың бит. Ярый, ярый, минеке бит инде ул, ярый миңа. Әйтәм, тукта, чык, чык, чык. Минем квартира бит ул. Әйтәм, бөтен документлар миндә бар бит инде. Юк. Безнең Хәмбел дигән бер артистыбыз бар иде, ул күрмәгәндә мин монда сөйләшеп торам, теге э, тәрәзә ачык иде, анда буяганнан соң ис чыксын дип ачып куйганбыз без. Арттан гына кереп, эләктереп алды да чыгарып тегене милициягә тапшырдык. Шулай итеп анардан котылдык. Инде менә шулай булды ул менә. Нинди исәп белән кергән соң ул? Үзенә китәргә. Ул вакытта шулай иде бит. Басып керә. И аныкы. Аныкы, все, бетте, син аны ничек теләсең нишлә. Аны бит инде үтереп булмый. Куркып та калмадыгызмы? Юк, куркмадык, без аны тотып алдык та аннан соң. Тотып алдык та. Юк. Дөмбәсләдек. Мин ярамый. Что син? Балта белән йөри ул. Балта тоткан кулында. Балтасын алдык, әлбәттә. Балтасын алып, хан белтеңгә берне бирде бугай инде. Но э, менә шулай итеп, менә шундый квартираларда яшәп, менә э, театрдагы артистларга шаккатып, мин там бер нәрсә әйтәсем килә, менә бу очракта. Менә без театрга кайткач, без бит инде анда Малый театрга бик күп йөрдек, МХАТка бик күп йөрдек. Андагы бөек артистларны күрдек бит инде. Ул Жаров, Малый театрда Жаровлар, анда анда кемнәр генә юк иде инде. Яблочкиналар, Турчаниновалар әйбит. МХАТта инде анда гомумән аларны беләсез, күбесен аларның теге бөек артистлары э, Мәскәүнең. Менә мин кайткач карадым, үзебезнең театрдагы спектакльләрне карыйм. Безнекеләрнең менә өлкән артистлар ул вакытта берсе бер тегеләрдән ким түгел иде. Хәлил әкә күбрәк алардан әйбәтрәк артист иде. Беләсең, ул менә бер көнне уйныйдыр ие Хуҗа Насретдинны, но ул Хуҗа Насретдинны андый Хуҗа Насретдин ул бүтән уйнаучы да булмас, уйный да алмаслар аны. Менә шундый актер иде ул. Удивительно. Ана король Лирны уйнады. Менә бит нинди диапазон ничек әйбит. Һәм хатын-кызлар арасында да ул Фатыйма апа Ильскаялар, Болгарскийлар, ул Камскийлар, ул, ул бит актрисалар иде, ул бөек, бөек актрисалар иде алар, һәммәсе. Безгә менә бик күп алардан өйрәнергә туры килде. Менә шуңа күрә ничек дип әйтергә кирәк, менә мин шуларны чагыштырып, әйтәм, о, безнең театрыбыздагы артистлар Хәтта күбесе өлкән артистлар шәбрәк тә икән дип уйладым мин ул вакытта. Һәм без менә аннан соң 57 нче елны ул вакытта теге Татарстан көннәре булды Мәскәүдә. Шунда инде бер бишме, дүртме спектакль алып килгәннәр иде. Без анда массаларда катнаштык. Хәзер сез зәңгәр шәлдә чыгасыз бит. Шул шикелле. Без дә зәңгәр шәлләрдә, ниләрдә чыгыш чыктык инде теге. Мәскәүдә без теге ни Большой театр янында, анда молодежный театр бар. Яшь балалар яшьләр театры. Мәскәүдә Бородин иде аның ни, главный режиссерлар микән. Менә шуңа Янында теге татарлар җыеладыр и кич белән инде. Мөмкин түгел, билет табу да мөмкин түгел, безгә керәләр иде. Әле безнең кайбер артистлар әзрәк акча алып кертәләр дә иде арттан гына тегеләрне. Менә шундый хәлләр дә булган да бит. Менә шуңа күрә андагы атлы милиция торадыр и. Менә Мәскәүдә безнең театрга керер өчен. Тамаша бар иде инде, тамашачы. Тулы дим бит. Кереп булмый, билет таба алмыйлар. Билет таба алмыйлар. Ул менә Хуҗа Насретдиннар, ул Зәңгәр шәлләр, ул вакытта яшьләр бит әле, ни, Хәлил әкәләр, Шәүкәт абыйлар, менә, ну, гаҗәеп. Ул андый, андый ни бер республиканың да шулай узмады. Безнеке шикелле татарлар без һәрбер җирдә күп бит алар. Мәскәүдә ул вакытта бигрәк тә күп иде татарлар. Үзе әллә ни аңлап бетерми татарча. Әйе. Әмма ләкин килеп барыбер елмаеп карап утыра. Менә шундый э, нәрсә иде инде ул. Менә шуңа күрә әйтәм бит мин менә чагыштырып, аннары уйлыйсың да, безнең артистларыбыз бер дә ким түгел икән дип уйлыйсың инде. Ә ничек караганнар микән соң рус артистлар аларга? Рус артистлары? Әйе, әйе. Менә шулай өстен карамаганнар икән, без руслар, без башладык театрны дип. Да юк, юк, юк. Ул вакытта теге без э, урыслар, э, урыслар үзләре кереп карыйлар иде безнең спектакльләрне. Бигрәк тә теге менә шул театрның артистлары киләләр иде карарга бит. Бик күп артистлар э, теге татар спектакльләр. Без бит барабыз Мәскәүгә ел саен барадыр идек почти. Хәзер генә безнең әзрәк азайды ул. Хәзер ике елга бер болай барабыз болай инде. Әйбәт. Малый театрда гел уйнадык, гел соңыннан инде. Аның хәзер аның филиалында уйнадык ничә еллар. Әйбәт. Шуңа күрә ул Безнең театрның даны ул монда гына түгел, Казанда гына түгел, ул бөтен җирдә. Уфага барсак, безнең билетлар таба алмыйлар, таба алмыйлар. Менә театрның чын театр булуы ул режиссерлардан да бик күп тора. Менә Марсель Хәкимович ул театр өчен янып репертуарны бик дөрес тота торган режиссер иде. Кызганыч, менә иртәрәк үлеп китте. Ну, укучысы калды, Фәрит. Ә бармы соң аерма? Марсель абый да. Аерма бар, бөтенләй башка төрле. Фәрит абый да. Аерма нәрсәдә, беләсез, ул режиссура, режиссура инде ул. Фәрит бит ул европейскийрак режиссер. Ә Марсель ул менә театр артисты, безнең халкыбызның ние. Ул теге ниндидер ниләр, тонкий, Фәрит тонкийрак режиссер. Ә Марсель был откровенный, ул менә сүгенә, сүгенә репетирует итәдер ул. А, моннан ага, без менә болай сөйләшә. Без бер видеосын гына карап алган идек. Ой, аның белән. Я сүгеп ата, я җылый башлый. Менә шундый режиссер иде ул безнең. Гаҗәеп менә әле. Соңгы уйнаганда нидә без менә. Эзе күргәнсездер инде сез теге баскетболист дигән әйберне куйды. Иң соңгы әйбер ул. Иң соңгы режиссурасы аның Марсель Хәкимовичның. Менә шуны репетировать итәбез инде. Авыр әйбер, аңлашылмый торганрак әйбер. Баск, бездә нинди баскетболист инде, әй бит. Нинең язуы да. Ну, ләкин ул шуны ышандырырлык итеп бит куйды. Сез аны күрмәдегез барган вакытта монда? Юк, юк. Видео өзек, үзен генә карадык. Әй, әй, әй. Видеода гына да. Шуннан шуннан шул бу бер көнне килгән, бу прогон эшләдек инде. Торды да бетте. О, позор, диде дә чыкты да китте. Без калдык. Менә шулай сәхнәдә, менә монда. Нишлибез инде, егетләр? Иртәгә тагын үтеп карарбыз, диде. Иртәгә тагын үтеп карарбыз. Нишлибез без хәзер, егетләр? Әйдәгез, җыйналдык инде без, булмый бит, Марсельне подводить итеп, әйдәгез. Шуннан икенче көнне килде. Без калтырап торабыз инде, э. туктатамы бу, менә бөтенләй бетерәме, нишли бу хәзер безне дип. Үзгәртә. Без әйе. Без хәзер торабыз. Прогон башладык. Кәеф әйбәт. Күреп торам. Шуннан без тоттырдык, репетировать итәргә. Һәрбер кеше тырыша бит инде әзрәк кенә ул. Теге мондый хәлләрдән соң Шулай дип чыгып киткәннән соң күбрәк ничек булса да итәргә, мәгънәсен аңларга, нитәргә дигәндәй. Һәм прогон узды, шундый күтәренке күңел белән узды. Все, булды. Булды ди бу. Бу иртәгә прогон. Бетте. Иртәгә ни? Премьера. Шулай итеп Яңадан аның белән, шуннан эш күпме көннән, күпме көннән соң инде ул аның начар булды аның белән. И озакламый шунда үлеп тә китте инде ул. Кызганычка каршы ул аны ныклап карый да алмады. Ул миңа киткәндә генә әйтте, Ринат, син кара инде, пожалуйста, Нәҗибәнең арттыра торган гадәте бар, арттыра күрмәсен, дип. Менә шундый э, ни белән китте һәм Мәскәүгә барды, Мәскәүдә уже аны анда үлде инде ул. Менә шундый бик кызганыч, бик ни булды. Но режиссер ул, әлбәттә, Ходай биргән иде аңа режиссерлыкны. Ул бик әйбәт фехтовальщик иде, ул спортсмен иде ул, мастер спорта по фехтованию иде ул. Ул э, ни э, Мәски, э, Казанның пятикратный, биш мәртәбә чемпионы булган кеше. РСРның туры анда катнашы булганда икенче урында калды анда туры Мәскәүдә. Ул вакытта яшь вакытында иде. Менә шушындый э, бөек режиссерыбыз белән эшләдек без. Безнең бәхет булды, бәхетебез булды. Хәзерге театрга нәрсә җитми? Хәзерге театрга барысы да җитә. Менә дигән бинагыз бар, менә прекрасный, бит әле яңа төзибез диләр хәзер. Аны менә кая булыр инде ул белмим. Әмма ләкин аны кайчан төзерләр, без аны күрәлмәбез инде. Әмма ләкин яңа театр төзелүе бик күңелле нәрсә ул. Яңа яшь артистларга яңа урын, яңа яңача караш. Аны менә бөтен э, мирдан киләләр, миңа калса архитекторлар монда килергә тиешләр дигән иде Фәрит. Кичә, кичә микән, бүген микән инде? Бүген түгелдер инде, кичә булды бугай инде. Менә шулай булгач, сезгә самый иң мөһиме әйбәт итеп рольләр уйнарга. Әйбәт рольләр бирсеннәр үзегезгә. Әйбәт. Әмма ләкин э, нәрсә җитешми дигәндә, ул театрга һәрвакыт нәрсә дә җитешми. Ну, репертуар җитешми. Язмыйлар, аз язалар менә. Катлаулы фәлсәфи әйберләр аз. Менә бит ул артистны үстерә торган әйберләр ул менә шул чынлап та менә классика. Классика әзрәк, миңа калса, җитешми бездә хәзер, әзрәк. Сезгә уңайлы туры килгән. Сезнең режиссер булган, үзегезнең яшьтәшегез диярлек, Марсель абый. Конкурентлар пока булмаган. Әйе, конкурентлар яшьләр булмаган. Драматург. Драматург булган. Булган. Ә безнең бит драматург юк. Безнең Сез менә бар, ни, кем әйберләрен күбрәк уйнарсыз инде, Алла бирсә, Тупхан әйберләрен, менә Миннуллин әйберләрен. Классика, Кәрим Тинчурин әйберләрен, менә уйныйсыз да бит инде, Сүнгән йолдызлар, менә ул бит классик инде. Әйбәт. Башка әйберләр дә бик күп ул менә. Ул әле ул яңадан куелыр дип уйлыйм, Хуҗа Насретдиннар, Алла бирсә. Алар бөтенесе бит зур, бөек спектакльләр әйбәт. Но аларны әйбәт итеп режиссурасы кирәк, аны куючысы кирәк. Менә шул вакытта ул яшь артистлар да үсә әйбәт. Монда бөтен әйбер дә җитешә хәзер сезнең. Монда ничек дип әйтим инде. Сезгә бөтен курсыгызны алмадылар, сезгә конкурентлар тоже шул үз арагызда гына әйбәт. Әмма ләкин барыбер ни менә бу яшь режиссерның килүе хәзер. Ә менә хәзер әле Фәритнең яшь булуы. Ул бит инде сезнең укучы, укытучыгыз. Ул сезгә әле әллә күпме бирер. Ул бит удивительный кеше Фәрит. Ул бик күп белә торган, бик күп укыган, бик күп китап укыган кеше. Ул сезне әле өйрәтер бик күп нәрсәләргә. Алла бирсә. Аның менә курс, аны укыткан укучылар бит әнә теге Искәндәрләр, менә Радиклар, ниләр. Алар бит начар артистлар түгел. Бүген сезгә алар ярдәм итә торган артистлар, әйбәт, алар белән бергә уйнарга тиешле артистлар. Һәм һәммәсе әйбәт булыр дип уйлыйм мин, Алла бирсә. Сез әле үсәрсез. Менә минем мин бер генә теләгем бар, бер 50 елдан соң кайтып, менә карарга иде, менә сез ничек уйныйсыз икән театрда. Менә яшьләр турында сөйли башладык та инде, сөйләшә башладык та. Киңәш сорамакчы идек сездән. Менә безнең яшь татар артистлары буларак үзебезнең милләтебез алдында берәр нинди бурычыбыз, вазыйфабыз бармы? Нәрсә? Әлбәттә бар. Нишләргә тиешбез без? Беләсезме, менә безнең театрның даны бөтен республикаларга, менә бөтен Урта Азияләргә таралган дан аның. Үзбәкстанда, Таҗикстанда, аннан соң Казахстанда, Кыргызстанда безнең артистларны хәзер дә әле хәтерлиләр. Менә шуңа күрә безнең сезнең бөтен төп бурычыгыз миңа калса, менә театрның данын киметмәскә. Ничек булса да сезгә менә шул Безнең артистларыбыз үткән, менә өлкән артистлар турында укып, белеп, язып, язган әйберләр шактый күп әйбәт, аларны белеп, укып, менә дәрәҗәне төшермәскә. Сез күбрәк уйнарга тиешсез, зур артистлар булырга тиешсез. Чөнки беләсезме, татар артистлары алар гомер гомергә татар тамашачысы дип әйтер идем мин. Ул театрны ярата. Театрга мөкиббән ул. Чөнки безнең өлкән буын артистлары, элеккеге Сәхибҗамал Горскийлар, алар авылдан авылга йөреп, авыл халкын театр карарга өйрәткәннәр, спектакльләр карарга өйрәткәннәр. Һәм шуңа күрә дә безнең тамашачыларыбыз беркайчан да өзелми, һәрвакыт тулы була безнең заллар әйбәт. Менә шуңа күрә Ходай кушып, менә сез әле Шушыны онытмыйча, әйе бит. Ул менә башка, хәзер менә замана үзгәрде. Элек бит безнең рәсе, Советлар Союзы зур иде ул. Без йөри идек бөтен нигә, әллә кайда гына булмадык без. Кайларда гына булмадык. Гастрольләрдә әйе бит. Менә шуңа күрә безнең артистларны анда да беләләр иде. Без анда бөтен безнең ул зәңгәр шәлләрне яттан беләләр ул Казахстанда да. Менә шуңа күрә Бик күп яңа спектакльләр уйныйдыр идек, классикабызны уйныйдыр идек. Ул менә Сүнгән йолдызларны уйныйдыр идек без. Галиябанулар, ниләр, һәммәсе алар уйналадыр ие. Һәм Марсель тарафыннан куеладыр иде күбрәк, күбрәк очракта инде. Шуңа күрә менә сезнең бурыч миңа калса, сезнең бурычыгыз театрны шушы дәрәҗәдә алып бару. Только шул. Башкача мөмкин түгел. Чөнки сез театрның киләчәге. Әйтәм, мин юкка гына әйтмим бит, бер ничек күпмедер еллардан соң кайтып карыйсы инде сезне сәхнәдән дип. Нинди кешегә әйләнеп беткәннәр. Нинди, нәрсә бу, кем булдыгыз икән сез дип. Шуңа күрә барысы да әйбәт булыр, Алла бирса. Чөнки мин менә сезнең караган дипломный әйберләрегезне күбесен карадым бит. Шуңа күрә өмет, өметләр бик зур. Өмет зур, сез яшьләр, талантлы яшьләр. Менә иң талантлыларны алып калдылар инде монда. Театрда менә әйтә бит. Сезнең барыгызны да алып кала алмадылар, конечно. Без дә Миша әйткәнбездер инде, менә без өлкәннәр һаман йөрибез әле монда буталып. Әмма ләкин өлкәннәр дә кирәк шул театрда барыбер. Өлкән рольләрне, өлкән яшьтәге рольләрне аны өлкәннәр уйнарга тиеш, барыбер. Яшьләрне яшьләр уйнарга тиеш. Һичшиксез. Театр ул яшьләр эше. Театр ул яшьлек. Әмма ләкин ул теге кинода да, театрда да ул менә һәрбер нинең үзенең мастерлары була бит инде, бит үзенең талантлы кешеләре була. Менә сезгә дә менә шундый талантлы әйберләр уйнап, үсегез, үсүегезне күрәсем килә минем. Һәм сезнең бурычыгыз шул, безнең халкыбызга сезне белсеннәр, сезне карарга йөрсеннәр, килсеннәр. Менә ул бик мөһим нәрсә. Рәхмәт. Әйе, тагын. Ә менә әйбер. Мин сиздем. Әйе. Э, сездә телефон, смартфон телефон. Ну, э, әйбер. Әйе. Кнопочный түгел Кнопочный дию түгел, инде. күп күп карт кешеләрдә кебек. Ә, кнопочный иде минем дә, бер алыштырдым мин аны. Менә сез аны ничек өйрәндегез? Мин бабыкайны өйрәнер, өйрәтергә маташтым, өйрәнмәде. Ә мин аны өйрәнмәдем дә. Миңа нигә кирәк ул? Син анда интернетта утырмыйсың, видеолар карап. Интернетта утыргалыйм мин сирәк кенә. Но мин интернет дөресен генә әйткәндә яратмыйм. Анда бик күп кирәкмәгән әйберләр, особенно балалар өчен. Ул теге аңлашылмый торган язулар, әйтәм бит. Ул берсесенә берсе сүгү. Ниндидер менә миңа ошамый торган әйберләр анда. Шуңа күрә мин интернетны өйгә дә кертмәдем. Минем юк та теге нием дә. Мин бу телефон белән инде мин бу сөйләшәм генә. Ә болай ул теге мин аны интернетка кереп чыгам. Әйе. Әз генә. Үземә кирәген генә. Ә болай өйрәндем инде, аны өйрәнмәскә аның анда бит бөтен Аны язылган. Кызларыгыз алдымы соң или әллә инде Үзем үзегез? алдым. Үзегез? Үзем алдым. Мин үзем. уйлаган Руфина Ринатовна әйткән дип. Юк, юк, юк. Әти ал дип. Кнопочный иде минем дә. Әйе. Алар минем өйдә бик күпләр алар. Берничәне алыштырып карадым мин аны. Ну аның белән теге ни, ничек дип әйтәләр теге. Ниндидер яңалыклар белеп булмый. Монда менә яңалыкларны мин керәм, нигә интернетка әзрәк кенә яңалыклар беләм. Спектакль дәверендә барышында берәр нинди форс-мажорлар булдымы? Кемдер чыкмыйча калганы бармы? Кемдер Үз сүзен әйтмәде. сәхнәсенә сүзен. Бу алар күп була ул. Хи, алар. Алар теге безнең менә әпә тагын бер ни инде ул, менә искә төшерү өлкән артистларыбызны. Габдулла Шабуков бар иде. Ул бик инде тәнәфес вакытында роле бик зур булмаса, шахмат уйный иде. Шахмат. Я шашка. Ул ыштанын да кими, шуны уйный, әле башта киенмәгән үзе. Трусиктан. Әй бит. Катлабый. Тиздән вакытың җитә, давай не киен, киен, киен быстро. Хәзер, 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 хәзер. Һаман йөри, һаман. Шах, шах, һаман йөри. Бер вакытың килеп җитте. Аның бер ни, справка алып чыгарга кирәк аңа бер кәгазь. Шуннан тиз генә болай, мин бу күз алдында булган хәл. Барып нидән бер ертып алды да менә шул кәгазьне чыгып китте трусиктан. Халык көлә. Нәрсә икәнен аңламый. Ә без инде теге монда гомумән егылдык без сәхнә артында. Уйнау да булмады, ул уйнап чыгып китеп, шулай уйнап чыкты. Шул кадәр увлеченный теге кеше. Ул шул кадәр теге ни ярата шундый нәрсәләрне. Ул шахматларны ярата инде. Шахмат та ярата ди. Азартный инде. Азарт, бик азартный иде. Аннан кәрт уйныйлар дип, безнең кәрт уйнау да бар иде инде әзрәк. Теге ничек дип әйтим, акчага дип инде анда күпмешәр тиенләп уйный да инде элегрәк. Лап-лап бер дә оттырасы килми инде. Оттырса, ташлый да чыгып китә. Ташлый да чыгып китә. Оттырса, алыгыз инде, мә, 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 20 тиен, мә, алыгыз инде, ал, ал, ал. Шул кадәр үпкәләп, ачуланып чыгып китә. Характер менә кешенең. Увлеченность. Менә только моны актер гына эшли ала. Башка кеше эшли алмый. Ә сезнең башка әйбергә кызыкканыгыз бармы соң? Башка берәр һөнәр? Хобби. Ә юк, Хобби. минем хоббием янә дә балык тотарга гына йөри идем мин бик яратып. Ә болай минем театрдан башка мин үземне күз алдыма да китерә алмыйм. Театрдан башка кая эшләр идем дип мин уйлыйм кайвакыт. Кем булыр идем икән мин? Әйтәм, һәрбер эштә мин үзенчә булыр идем. Әйбәт шофер булыр идем, мәсәлән. Әйбәт тракторист булыр идем. Яратып эшләсәң инде. Яратып эшләсәң, әй, бөтенесен яратып эшләр идең. Монда хикмәт түгел, ә хикмәт менә үзеңнең яраткан эшеңә килеп эләгү. Кем уйлаган, менә миндә шул актерлык ни килеп чыгар дип. Мин аны уйламадым да бит, мин гомумән мин җырларга гына яратадыр идем, мин җырлыйдыр идем. Әни без биш, биш малай, әни өйдә берүзе, аңа ярдәм кирәк. Лапшалар кисәргә өйрәтте әни безне. Су ташыйбыз инде без. Су якында гына түгел, шактый ерак барып аласы. Әй бит. Ике чиләк алып, мин шуңа күрә әйтәм, мин үсмәгәнмендер дә, әни. Кечкенә буйлы булып калган, мин әйтәм. Монда басып йөргәнгә. Менә монда менә икешәр, дүртәр чиләк белән алып кайта дим кайвакыт. Менә шуңа күрә эшкә өйрәткәннәр, өйдә дә әни эшкә өйрәтте безне. Мин рәхәтләнеп лапша да кисәм, мин рәхәтләнеп әнигә, Рәйсәгә булышам хәзер дә. Дүртәр чиләк. Ул үзе кисә алмый, менә мин кисәм. Дүртәр чиләк алып кайттык. Әйе, дүртәр чиләк су алып 20 литр монда, 20 литр. Әйе, әйе, менә. Шуңа күрә мен әйтәм, мин баскан, мен әйтәм, минем ни, үсмәгәнмен буйга. Минем бабай метр 90 иде, бабайның. Менә мин метр 70. Бәләкәй. Әм шунда әйтәдер инде элегрәк, мен әйтәм, уйнаганда, эх, мен әйтәм, геройлар уйнарга җитми бит. Буй җитми, бәләкәйрәк. Әйе. Әйтәм, эх, тагын бер бер 20 сантиметр өстәлгән булса бит шунда, мен әйтәм. Су ташымаган булсам, бәлки үскән дә булыр идем әле шулай. Мин дә нык үкенәм. Кыска буйлылыгым өчен. Прям нык авыр. Ул актерга кирәк ул буйсын, буйсын. Гомер матурлык кирәк театрда. Кызларга матурлык кирәк. Ирләргә ирлек кирәк, ирлек. Нәрсә Ул теге ни генә түгел, ә теге талант та булу кирәк әлбәттә, әмма ләкин ирлек кирәк әле ул. Ә чын ир-ат булу нәрсә соң ул? Ә чын ир-ат булумы? Әйе. Чын ир-ат булу ул әйбәтләп берничә бала тудыртып, хатыныңа әйбәт, әйбәтләп аларны карап, аларны ашатып, эчертеп үстерү. Семья, гаилә кору, чын менә гаилә, чын. Ана Путин дөрес әйтә ул әнә, ни. Ходай биргән нине яшәргә кирәк. Семья, гаилә, бала тудыру, бала үстерү. Менә ул менә чын мәгънәсендә ни, Алла кушканча, Ходай Тәгалә кушканча. Шуңа күрә безнең театр ул бу мәсьәләдә бик гаиләне. Менә беләсең, Зәңгәршәдә күрәсез бит, ничә бала чыгып баса, унбишме бала, Әйе. Осы гына баш ияргә. Әй бит, бу бит нормальный театр, нормальный бу кешеләр, нормальный бала үстерәләр. Ир белән хатын, по-настоящему. Шуңа күрә сез шул турыда да уйлагыз, балаларыгыз турында булсын. Аларны үстерергә кирәк, аларны карарга кирәк. Әйбәт артист булу гына бер, ә гаилә үстерү бит, барыбер шуларны калдыру, ул туры үзенә күрә бер бик зур ни бит ул, талант. Конкретный сораулар? Әйе. Конкретный җавап. Әйдәгез, әйдә, әйдә. Татар киносы бармы ул? Юк. Ә нигә юк? Игътибар юк аңа. Хөкүмәтнең әз генә булса да зур игътибары кирәк аңа. Аңа бина төзергә кирәк. Аның кешеләрен табыла ул, әгәр дә талантлы киношниклар бездә бик күп, Мәскәүдә алар бик күпләр. Алар кайтып монда эшләрләр иде, әгәр дә мөмкинлекләр булса. Чөнки хәзер әнә телевидениедән килеп ниндидер ниләр, фильм түгел инде ул шунда эшлибез. Мин үзем дә катнашам шундый ниләр кайберләренә. Әйтәм, ул бит кино түгел. Кино бит ул ул теге спектакльдә уйнаган шикелле кычкырып сөйләшеп әллә нәрсәләр нитү генә түгел. Аерма бармы? Кино бик зур аерма. Кино ул фикер. Менә шушы фикерне җиткерә кирәк артистка. Ул теге тиз генә эшләнми. Ул уйларга тиеш артист, уйнаган кинода уйнар өчен. Шуңа күрә бик күп артистлар, э, киношный артистлар булып китә алмыйлар. Алар спектакль уйнарга өйрәнәләр дә, без кычкырып, шул сөйләшеп, менә шулай үтә дә китә. Ә без гомумән безнең дипломда хәзер язылган. Артист драматического театра и кино диелгән. Минеке. Минеке дә шулай языла. Сезнеке дә шулай. Нәкъ шулай. Ләкин безне кинода уйнарга өйрәтмиләр уку дәверендә. Юк, беркем дә өйрәтми аңа. Сезне? Беркем дә өйрәтми. Кинога да уйнар өчен алар күбрәк кино, чын режиссерлар, кино режиссерлары. Алар типаж эзлиләр. Алар аны теге уйнарга алар әкрен генә аны оператор эшли бит аны. Анда бит сиңа кинода бит ул теге нәрсәдер образ тудыру түгел, образ тудырталар алар ни белән үзләре табалар җаен. Теге микрофон һәм теге ни белән. Монтаж. Әйе, монтаж белән. Ни белән. Шуңа күрә дә анда кино ул бөтенләй башка театр түгел ул бөтенләй. Ул мине чакырып карадылар, мин бер тапкыр төштем дә бит инде әнә нидә. Аманулла хан дигән бер спектакльдә, фильмда. Әйе. Ул нидә Санкт-Петербург режиссеры Квиникидзе дигән бер грузин егете төшерде аны. Әйтәм бит, мин аңа ошаганмын икән ул. Хас, шул ди, хас син шул ди. Ну, шул бардык без, мин 2 ай Афганистанда булдым. Бер ай нидә, Индиядә булдык, без төштек инде шунда. Ну, ләкин менә алар бит ни, бик кызык менә теге. Мин бит кинода төшкән юк. Мин театраль актер, әйе бит. Шуңа күрә анда минем тик монолог, минем монологны кистеләр. Минем ике җөмлә калдырдылар, әйе бит. Башка нидә дә монысын менә әйдә анда теге әллә инде грузин актерлары бар иде бер. Шуларга бүлеп бетереп, бүлеп биреп бетерделәр дә, мин гомумән калдым без штанов. Дөресен әйткәндә. Мин ныклап торып әйтәм бит, уйный да алмадым. Анда уйнарга да ирек бирмәделәр. Менә шуңа күрә ул кино сәнгате ул бөтенләй башка сәнгать, ләкин ул бик кирәкле сәнгать дип саныйм мин аны. Чөнки ул актерга бик зур мөмкинлекләр бирә. Әгәр дә режиссер сиңа ышанса, режиссер сиңа дөрес ни бирсә, әйбәт, менә шуны эшлибез, менә болай эшлибез дигәнне, ул вакытта була. Ул вакытта эшләргә кино эшләргә миңа калса ул бик җиңел. Бик хәтер кирәк әйбәт анда. Әйбәт текстны хәтерләргә кирәк бик әйбәт. Ул бит текст сөйләү генә түгел. Ул бит ничек дип әйтергә? Уйлау белән бара ул, уй белән бара ул, фикер белән бара ул. Теге кычкырып сөйләшеп теге генә түгел, ә кино. Аны менә оператор аны бик дөрес эшли, белгән оператор бик шәп эшли ул аны. Ә болай ул теге бездәге төшкән ул фильмнар, ул кино түгел ул. Кино түгел. Я. Сезгә акча җитәме соң хәзер? Җитә, Аллага шөкер. Акча беркайчан да җитми ул, энекәш. Беркайчан да җитми ул. Әле бит әле балалар да бар, аларга да бирәсе була. Аларны да карыйсы була бит. Конечно, ул теге, әгәр дә артистларга әзрәк, әйбәтрәк түләсәләр, Мәскәү артистларына әйбәт аларга. Аларның кино бар, телевидение бар, һәм анда бик шәп түлиләр. Бездә бит радио бар, телевидение бар. Без башта мин укыган вакытта инде без менә башта акча җитмәгәч, бездә дубляж бар иде. Фильмнарны татарчага әйләндерү. Ул да бетте хәзер. Без шунда акча эшли идек, шактый гына. Әйтәм, ике баланы мин шулар, шул акчаларга үстердем. Ә 60 тәңкә белән генә булмый. Кин, нигә бару да, Кырымнарга барып ял итү дә ул каяндыр эшләп алу әзрәк. Шуңа күрә болай ул, конечно, менә бүгенгесе көндә артистлар бик аз алалар. Мин бик канәгать түгелмен дә. Чөнки Мәскәүдә бөтенләй башка төрле. Менә Малый театр артистлары алалар 100 мең, 120 мең. Әни 70 мең инде аларның менә килеп кергән яңа артистлар алалар алар. Ә бездә бит алай түгел. Бездә нә Әйтмик. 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 Лучше әйтмик. Лучше әйтмик. Ансынан да мәхрүм калдылар. Әйе. Мәхрүм калсак ансынан да. Ринат абый. Ә менә сезнең фикерегезчә килеп чыкмаган берәр нинди персонаж бар идеме? Булды, шактый күп булды ул. Менә мин берсен бик әйбәт хәтерлим. Ике фикер дигән Колахметовның әйбере бар. Ике фикер. Бик сложный әйбер, бик. Менә хәзер мин аны уйнар идем рәхәтләнеп. Менә шул вакытта мин шуны таба алмадым, таки таба алмадым менә. Мин э, кызыл фикерне уйнадым анда, ак фикер һәм кызыл фикер. Менә таба алмадым шуны. Тәки әйбәтләп, менә шул бик зур үкенечем калды, мин аны уйный алмадым. Уйнадым мин аны, ну, ничек дип әйтәләр инде. Былай. Тудым, сюдым. Текстын яңадан укып караганыгыз бармы соң? Бар, мин аның ролендә тора һаман да. Минем иң өлгерә алмаган, иң җитешмәгән ролем дип. Әйе. Әлбәттә, бөтенесе әйбәт булмый инде рольләрнең. Кайберсен менә бик яратып уйныйсың. Кайберсе аның үтеп китешле шундый рольләр була инде. Минем бит кечкенә рольләрем гомумән булмады. Минем гел зур рольләр булды. Мин Туфанның бөтен пьесаларын да диярлек уйнап чыктым әйбәт. Һәммәсендә минем төп рольләр булды, төп рольләр. Шуңа күрә әйтәм бит, аның бөтенесен җитешкәндер дип әйтеп тә булмый торгандыр бәлки. Кайберләре бик әйбәт, мәсәлән. Кайберләре шулай уртача. Ә кайберләре гомумән әйбәт. Әйбәт рольләр булды минем. Мин юкка гына мин Тукай бүләкләре алмадым алар. Ә менә автор авторыгыз одногруппник булып чыга бит инде. Әйе, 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 Туфан. Марсель абый, булганы бармы менә? Юк, син дөрес уйнамыйсың. Минем персонаж андый түгел дип әйткәннәр бармы Туфан абыйның? Бер тапкыр да булмады. Менә миндә аның минем турыда язган әйберләре бар. Әйе. Минем китап, минем китап сездә юктыр инде ул. Юк шул. Минем китапта анда басылган ул аның ниләре, кайберләре. Әйбәт. Аның язган, аның минем турыда язган әйберләре аның чынлап та әйбәт, әйбәт. Әйбәт? Әйбәт. Мактап кына язган. Гел мактап кына язган. Гел мактарга гына ярамый артистны. Кайвакытта әзрәк чеметеп тә алырга кирәк. Чеметкән әйберләр дә булды. Булды, булды, булды. Шуңа күрә ул тормыш бит инде ул, ничек дип әйтергә кирәк. Ә тәнкыйть кирәк. Ул гәҗитләрдә менә язылган тәнкыйть, кайбер бездә менә артистлар гомумән тәнкыйтьне күрә алмыйлар. Әгәр берәр теге берәр кеше начаррак язса, спектакль турында начар, ну, аңламадым, җитешмәде дип язса, бик ачулары килә шуңа. Мин, мин шуны аңламыйм. Язган икән, язган, димәк, аларны күрмәгән. Шуңа күрә минем бит кызым тәнкыйтьче. Ровчика ул. Ну, ул менә әйтәм, нигә язмыйсың әзрәк, дим, менә карыйсың бит. Миңа сөйли ул, ә, язмыйсың. Юк, папа, ди, бездә, бездә бик нык үпкәлиләр, ди, мин, ди. Язсам бит, язам катырак, ди. Әйтәм, каты яз. Юк, ди, юк, язмыйм, ди. Менә шуңа күрә мин ди, ни итеп, үзем уйлыйм ди, мин сөйлим ди, кирәк булган вакытта ди, анда менә разбираться итәм ди. Ә болай мин язмыйм. А то бөтенесе миңа анасы дошман булачаклар ди. Сорыйм да. Әйе. Поклонницаларыгыз бар име? Алар менә сезгә хатлар яза име? Бик күп иде, җаным. Беләсең, минем бер кыз бар иде. Менә бу мин ни уйнаганда спектакль Гүзәле мәсәл. Без Наилә Гәрәева белән уйнадык аны. Ну, ул спектакль, волшебный спектакль иде. Менә мин андый спектакльләр хәзер юк. Наилә иде анда просто, ну, ничек дип әйтим, красавица иде башта. Матур кыз иде бит ул яшь вакытта бигрәк тә. Без кайтканда ул уйный башлаган иде инде әнә беренче нидә. Беренче мәхәббәттер. Әй, беренче мәхәббәттә уйный башлады ул. Шәүкәт абый белән уйный башлаганнар иде. Әйтәм, яшь артистларыбыз юк дип әйтәләр. Бу бит бездән дә яшь бит бу. Менә шуңа күрә бер шушы спектакльләрне уйнаганнан соң миңа бер 2 ел буена театрда чыгам уйнап, бер хатын-кыз мине сопровождает, бер кыз бала. Сопровождает. Юк, троллейбуска төшәдер, мин кольцога төшәдер, кольцодан утырып китәдер. Шунда кадәр артымнан ияреп төшә. Бер сүз дәшми. Ияреп төшә. Бу бик озак, бик спектакль бит инде көн саен уйналмый ул бит. Уйналган саен шуннан төшә ул. Башка рольләргә алай түгел. Менә бу спектакльдә шулай иде. Артымнан төшә. Ул сезнең образыгыз артыннан. Наверное, шулайдыр инде. Мин аны теге начар уйлар беләндер дип уйламыйм. Бик чибәр генә кыз иде ул. Мин аны туктаттым бер. Әйтәм. Мин инде ике балам бар иде ул вакытта. Ике, берәү иде, берәү. Әйтәм, кызым, Кая барасың? Кызым дип дәштегезмени? Әйе, әйе, әйе. Миннән яшьрәк иде инде ул. Мин менә спектакль карадым да, ди, сез бик ошадыгыз, ди. Менә шуны әйтәсем килде, ди. Әйтәм, әйттегез, булды. Бүтән йөрмә инде болай, потом уңайсыз бит. Әйтәм, мин өйләнгән кеше. Сез бер егет табыгыз бер әйбәтне генә. Менә миңа ошаган егетне табыгыз. Шуннан соң туктады. Йөреми башлады. Аннан соң чыккач та инде ул теге бар иде инде ул вакытта. Йөргән йөриләр иде кызлар. Ул естественный әйбер. Әнә хәзер Талипов артыннан ничек йөриләр. Талипов безнең. Ул да өйләнгән бит инде. Кай өйләнде инде уже, баласы бар бит инде уже. Барыбер әле йөриләр ди. Менә ул була торган әйбер ул. Ул миңа калса бу бик әйбәт, любой артистның артыннан йөрергә тиешләр. Әгәр дә ул чын артист икән әйбәт. Синең арттан чабырлар егетләр, наверное. Чабалармы? Пока күренми әле. Пока күренми. Һә бит берәрсе кирәк булса интернетта язалар гына. Хәтта бөтен әйбер бар шул интернет. Шулай шул. Хәзер арттан йөрмиләр, язалар гына анда. Сердечкалар куялар теге. Да. Фотографиягә, все, эшләре беткән. Менә шуңа күрә мин ул интернетны яратмыйм. Ул фейклар дөньясы. Әйе. Ялган язалар анда бик күп. Матур тормыш дөньясы анда. Ну, әгәр карасаң. Әйе, ул бөтенләй әллә нинди тормыш, ул ул нормальный тормыш түгел бит ул. Аларның әгәр дә бөтенесен укып барсаң. Мин менә балалар карыйлар бит аларның күбесен. Анда бит нәрсә генә юк. Мин кайвакыт карыйм да, ниемне борып куям, әйтәм. Шуңа күрә арттан йөрүләре әйбәт ул, йөресеннәр. Ни, поклонниклар булырга тиеш ул. Хәзерге заманда менә сезгә иң ошый торган җырчы? Яшь, яше булса әйбәт инде. Яшь җырчылардан миңа менә бүгенгесе дә менә Каһир Филүс ошый һәм ни Ришат Тухватуллин. Ришат. Беләсезме сез ул җырчыны? Мин Филүс Каһировны тыңлыйм, Ришат Тухватуллин да. Но аның ничектер әйбер бит. Ну, искиткеч тавыш бар аның. Әйбәт җырчы ул. Искиткеч әйбәт җырчы. Ә, аңладым, Ришат Тухватуллин. Бая гына аңладым. Үсәчәк, чибәр ул, во-первых. Чибәр бит ул. Гаҗәеп. Менә аның артыннан кызлар йөри торганнардыр, конечно, нык. Әйбәт. Ну, бар бездә хәзер яшьләрдән теге бик үк менә ис китәрлек, акыл китәрлек дип әйтә алмыйм. Кызганычка каршы, менә элеккеге шикелле Әлфия Абзаловалар шикелле, Илһам Шакировлар шикелле җырчылар, конечно, юк. Алар әле тиз генә булмас та, Илһам Шакиров шикелле ул. Менә Магомаев, без бер вакытны гастрольдә чакта, Магомаев килгән иде тоже гастрольгә, аның әнисе татар бит. Ул безне күрде дә, ул бик сөенеп, шатланып инде безне сыйлады бик нык, көне буена. Үзе дә салды ул анда бик күп, әллә инде ни, чит ил винолары белән сыйлады ул безне бик нык. Көне буе сөйләшеп утырдык без аның белән. Вот менә шуның шикелле ул да әйтәдер, менә сездә бит илһам бар, вот это моего плана певиц, шәп певиц, җырчы дип. Шуңа күрә алар сирәк туа шул. Алар сирәк туа. Менә Илһам Шакиров шикелле. Хәзер Каһир, Каһиров та әйбәт җырчы, әйбәт. Миңа, миңа да ошый ул. Аның ниндидер Бик әйбәт җырчы, аның, аның просто искиткеч җырчы ул. Сез күрмәдегезме, минем аның белән ни бар? Эшләгән идек бер клип. Күргәнегез булмадымы? Юк, кызганычка. Каһир белән. Вот интересно. Анда Флера Хамитова белән мин икәүбез аның бер клибында төшкән идек. Бик яңгырады ул да шулай аны бик халык яратты аны. Инде кайдыр бар да бугай әле ул нидә. Ә безгә яшьләргә беләт берәр теләкләрегез бармы? Яшьләргә нәрсә дип әйтергә менә яшьләр алар бит әле ул яшьләр, яшьлек үзе матур бит ул. Яшь кеше әле уйнаганда һәрберсе аларның әгәр дә ул искренне ут чыгарып уйный икән, бу әйбәт. Ә әле аларга әйтүе кыен, кайсы менә мин мәсәлән Искәндәр турында әйтә алам әйбәт. Ул ә сезнең буынны әле мин әле бик белеп бетермим. Белгәннәрем буенча менә сез чынлап та менә уйнады ул аны. Күрдем менә соңгы елларда. Сине күргәнем юк. Нидә генә. Хәтеремдә калмаган, димәк, хәтердә калдырырлык итеп уйнамаганың дипломный да. Менә шуңа күрә аны әйтүе кыен. Әмма ләкин яшьләргә теләгем менә шул, менә үзегезнең режиссерларыгыз, режиссерыгызга эләгеп, менә классик рольләрдә уйнап, тизрәк үсүегезне телим. Татар театры ул артистларга бай. Татар бөтен татар халкы гомумән талантлы халык, бик бик тә талантлы халык. Шуңа күрә аның артистлары да талантлы күбесе. Ничә театр бар менә хәзер күрәсезме? Әнә Әлмәтнең үзенең бер театр, үзендә үзенчә уйный торган театр. Чаллы үзенчә уйный. Бездә менә бер әйбер бар бит. Бик кайвакытта бик талантлы артистлар да менә китеп баралар, эләкмиләр театрга, андыйлар да бар. Менә мин үзем менә мәсәлән режиссер булсам бит. Мин менә башка театрларда да яшьләрнең бик әйбәт уйнаучы яшьләрне яңадан чакырыр идем. Чакырыр идем. Чөнки аларда инде әзрәк кенә опыт та була, әзрәк кенә ни дә була. Иң әйбәтләре инде, әлбәттә. Менә шуңа күрә академия театры, ул инде академия театры, шуңа күрә аңа әйбәт, талантлы артистларны гына алырга кирәк, һичшиксез. Шуңа күрә менә сезгә бик зур ни бирелде бу, бик зур нәрсә, сез аны оправдать итәргә тиеш. Акларга тиешсез үзегезнең талантыгыз белән, Алла бирсә. Булыр инде ул, булыр, булыр, булыр. Менә сез э, нидә уйнаганыгыз бармы әле яшь режиссерда безнең? Юк. Айдар абый беләнме? Айдарда. Айдар абый бит инде безне беренче курста безнең укытучыбыз иде. Укытты безне. Сез кайсы Айдарны әйтәсез? Заббаров. Айдар Җаббаров Җаббаров. укыттымыни ул? Әйе. Укытты беренче курста Мәскәүдән килде дә, безнең курсны алды ул. Тәртәү белән бергә алар оештырдылар бит инде безне. А, Мин аны белмәгән идем менә. Бик талантлы җегет, бик талантлы җегет. Менә ул әле куяр бик күп йөриләр, алар сезне алыр, ул яшьләрне ярата, ул аның спектакльләре менә. Амин. Авыл, авыл нинди әле беренче, ике спектакль бар бит аның бик шәп. Хуш авылым. Хуш авылым, әйе, бик шәп спектакльләр бит. Искиткеч менә, тормышчан. Гаҗәеп. Шуңа күрә ул әле сезнең белән эшләр бик күп, Алла бирсә. Ярый. Тагын бер әйбер әйтәсем килә. Әйе, әйтегез, әйт, әйт. Кайчакта менә безнең ишеткәнебез бар, безгә дә кайчакта әйткәләгәннәр булды, менә ни дип, нәселдән килә дип ул талант. Мәсәлән, бар бит инде театраль гаиләләр, режиссерлар, аларның нәселеннән килгән. Һәм без нәселсез буларак. Безнең нәселдә бөтен бер дә актерлар юк. Әйе, без Минем нәселдә дә бернинди актерның эзе Р- юк. Ул уйныймы ул? Мөһимме Юк, ул? юк дип Бернинди уйлыйм. роль. Юк дип уйлыйм. Монда, э, беләсеңме, у- э, талант бит ул һәрбер бала талантлы туа, һәрбер бала. Ләкин аны үстерергә кирәк бит. Менә ул кемнең кулына килеп эләгә, нинди режиссер кулына эләгә. Һәрбер җырчы да бит ул теге кинәт кенә шәп җырчы булып китә алмый. Ул һәр гомер буе өйрәнергә тиеш, тавышын ачарга тиеш, педагоглар табарга тиеш үзенә, әйбәт педагогларны. Менә шулай шуның шикелле мин аны теге ниндидер роль уйный нәселдән килә дип уйламыйм. Минем менә без биш бала бит. Артистлардан бер мин, берсе врач, берсе инженер, икесе инженер, берсе укытучы. Менә каян килгән ул андый. Ә, вообще алар менә театрга бөтенләй катнашлары юк. Минем кечкенә энекәш кенә ул әйтә. Ринат абый, мин театрда сине генә яратам. Мин әйтәм, син минем энекәш, шуңа күрә син яратасың аны. Мин әйтәм, бер дә каршылыклар күрмисеңме, ниләр кирәкмәгән әйберләр күрмисеңме? Юк, күрмим бит, Ринат абый, ди. Менә беләсеңме, ул теге, э, ни, ничек дип әйтим инде ул, Үзенең абыйсына булган мәхәббәте, үзенең абыйсына булган карата ни, ул миннән шактый яшь иде әле, яшь әле. Шуңа күрә нитә. Ә болай ул нәселдән килми миңа калса. Ну, әйтәләр инде ул менә, әйтик, театрда тәрбияләнсә ул, әйтик. Анда менә балалар үсәләр, менә алар бит театр белән үсәләр инде. Теге Шуңа күрә аларның мәхәббәте арта, мәхәббәт тула. Килә. Миндә ул юк иде. Мин бит театр актеры булырмын дип гомумән уйламадым. Без бит барыбыз да авылдан. Ул менә Шәрәфи дә, ул Әзгәр дә. Әзгәр менә кебек малай иде ул. Мин үсәм әле, абый, дип. Мин үсәм әле, абый. Менә ул нәселдән генә килми торгандыр. Ул барыбер һәрбер бала талантлы була, аңардан аңардан шул актерлык ниен ача белергә генә кирәк. Ул вакытта менә теге безнең әле бит ул вакытта тагын башка режиссерлар да бар иде. Празат абый Исәнбәт бик әйбәт режиссер иде ул. Ул менә ул менә яшәргә өйрәтәдер. Ул менә Марсель шикелле теге йодрык белән түгел, ә яшәргә өйрәтәдер. Где-то менә без Фәрит белән алар бергә эшләгәннәр Празат абый белән әзрәк. Уйларга өйрәтәдер ул, сәхнәдә уйларга. Бик зур нәрсә, сәхнәдә уйлый белү. Уйлый белү. Уйлый. Ул бик зур нәрсә. Шуңа күрә менә артистның тормышта җиңел түгел. Артистка бик күп нәрсә белергә кирәк, бик күп әйберләр укырга кирәк. Дөресен материаллар бик күп бирелә бит, әйтик менә. Теге вакытта миңа менә шул изомны биргәннән соң мин ул бөтен Ленинградтагы ниләрне каяндыр эзләп табып, шуларны укып, аларның ниен, ул, ул болай гына бирелми бит, каядыр. Менә Мусаны бирделәр миңа, Муса моңлы бер җыр. Аны бит Мусаны гел өйрәнергә кирәк. Укырга кирәк, белергә кирәк. Аның каян ничегрәк бу, нишләп шундый герой булган ул, нигә шулай нителмәгән. Аны ача белергә кирәк бит. Тырыш булырга. Шул әйбәт гадәте бар икән. Балалар, менә мин бик шатмын бүген. Менә яшь буын белән сөйләшеп утыру ул бик җаваплы эш. Мин бик куркып килдем, дөресен генә әйткәндә. Нинди сораулар бирерләр икән дип. Ә сорау ул безнең әллә нинди сораулар килеп чыкмады, нидер бер без, без менә аралашу булды. Әйе, аралашу. Аралашу булды. Һәм ул бик әйбәт нәрсә. Чөнки аралашкан вакытта гына кеше үзенең чын йөрәген ача ала, әйбәт сөйләшә ала. Минем сезгә нәрсә бер генә теләгем бар, чөнки сезгә уңышлар телим. Авырый күрмәгез. Һәм театрда үзегезнең урыныгызны алырсыз дип ышанам. Һәм әле күпмедер еллардан мин кайтып сезне карыйм әле, Алла бирсә. Ай, амин. Шуңа күрә әйтәм, менә әгәр дә Марсель исән булса, хәзер әйтәм, шулкадәр Казан үзгәрде. Хәзер менә исән булып кайтса, үзенең квартирасын таба алмас иде хәзер. Дөнья шундый үзгәрә бик тиз, әйбәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар телим Сезгә рәхмәт, Ринат апа. Бик зур рәхмәт. Матур-матур рольләр уйнагыз, пожалуйста. Халык күңеленә керегез. Артыгыздан бик күп толпами егетләр йөрсен. Синең артыңнан кызлар йөрсен. Амин. Әйе. Юк, чынлап та ул теге, ул үзенә күрә бер әйбәт, әйбәт әйбер ул. Чөнки синең кирәгеңне беләләр, син әзрәк, син ул дулкынландыра, син ул, ул яңа рольләрдә үзеңне ачарга мөмкинлек бирә. Шуңа күрә сәламәт булыгыз, рәхмәт сезгә бик зур.